Hayırlı kешсіз Müslüm телевидениесі топшыларын қорайсыз жаңалықлар шығарылышы бен студияда мен Римма Авзалова. Жерлігі бізде болған оқиғалар турында қысқаша. Дүшенбі күнді 3-ші шақырылыш Müslüm муниципал район советінің 38-ші сессиясы өтті. Сессияны район баштығы Рамил Муллин алып барды. Сессияның күн тәртібінде 8 мәселе қаралды. Толығырақ қалдағы сюжетта. Сессияның күн тәртібіндегі бірінші мәселе район советінің Müslüm районының 2019 жылға һәм 2020-21 жыллар планлаушыларына бюджеты турында қарарына өзгәрішләр керту турында иде. Әлеге мәселе бойынша финанс бюджет палатасы рәисе Наиля Бубекова чыгыш ясады. Палата рәисе районның 2020 жылға һәм 2021-22 жыллар планлаушыларына бюджеты турында мәсьәләсе бойынша да чыгыш ясады. Наиля Сәхетдиновна бюджетның кирим һәм чыгым өлешләрен анализлады, бюджет дефицитын финанслау чыганакларына тукталды. Источниками бюджета являются налоги на доходы физических лиц, составляющие более 76% от общей суммы налоговых доходов. Поступление налога на доходы физических лиц в консолидированный бюджет Муслимского муниципального района в 2020 году прогнозируется в сумме 165 миллионов 100 тысяч рублей. Бюджет проекты буенча төзәтмәләр 23 ноябрьгә кадәр кабул ителә. Бюджет проекты буенча ачык тыңлаулар да узачак. Икътисад эшмәкәрлек бюджет салымнар һәм финанслар буенча комиссия рәисе Рөстәм Кыяметдинов сөйләде. Сессияның күн тәртибенә куелган 2 мәсьәлә район советы карарларына үзгәрешләр кертү турында иде. Алар буенча җир һәм милек мөнәсәбәтләре палатасы рәисе урынбасары Мансур Нәбиев чыгыш ясады. Мансур Мисхатович муниципаль берәмлекләр милкендә булган күчемсез милек объектлары турында мәгълүматны бастыру тәртибен раслау һәм җир участогын арендалау килешүе төзүгә хокук буенча аукцион предметына башлангыч бәя билгеләү турында да чыгыш ясады. Сессияда район советының муниципаль хезмәт вазифаларын билгеләү турында карарына үзгәрешләр кертү турында да чыгыш тыңланды. Әлеге мәсьәлә буенча район советының кадрлар буенча белгече Айгөл Шакирова чыгышы тыңланды. Римма Авзалова, Вадим Миннабаев, Müslüm телевидениесі. Район советларында оештырылган иң яхшы депутат фракцияларына 2-нче республика конкурсы бара. Конкурста Müslüm районының депутатлар фракциясы да катнаша. Фракция эшчәнлеге белән якыннан танышу максатында Müslümгә конкурсның оештыру комитеты вәкилләре килде. Иң яхшы депутат фракцияларына 2-нче республика конкурсында 45 фракция катнаша, шуларның 15-е финалга үткән. Финалистлар арасында Müslüm районының депутатлар фракциясы да бар. Конкурсны оештыру комитеты вәкилләре катнашында узган очрашуда фракция эшчәнлеге яктыртылды. Рус-Шуган авыл җирлеге башлыгы Альбина Басорина җирлектәге депутатлар эшчәнлеге турында сөйләде. Иҗтимагый оешмалар белән хезмәттәшлектә игътибардан читтә калмады. Все наши достижения и успехи, все, что сделано за последнее время в Шуганском сельском поселении, все это результат работы депутатской группы партии «Единая Россия». Большое внимание наши депутаты уделяют работе с населением, принимают участие в сходах граждан, посещают людей на дому, проводят дни приема граждан, решают насущные и актуальные вопросы и проблемы сельского поселения и отдельных граждан. Иҗтимагый совет рәисе Рушад Султанов депутатларның иҗтимагый эшчәнлектән ничек катнашулары турында бәян итте. Милли бәйрәмнәргә, район, республика күләм чараларга тукталды. Район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов депутатлар белән хезмәттәшлек турында сөйләде. Бердән булганда теләсән инде алда торган бурычларны җиңел үтәргә мөмкин. Һәм инде халкыбызның яшәеше өчен шартлар тудырда һәркем үз кулыннан килгән кадәр булыша ала, көчен кертә ала. Һәм киләчәктә дә бу максатка без тагында тупланганрак, ишканрак үз өлешебезне кертәбез дип ышанам. Фракциябыз республика конкурсында катнашты. Шулай катнашып беренче этапта җиңү яулады. Менә без хәзер икенче этапка үттек. Һәм икенче этапка үткәч инде менә безнең Казаннан, үзебезнең партиядан, Бердәм Россия сәяси партиясыннан килеп, шушы безнең чираттагы утырышыбызда катнаштылар. Оештыручылар Müslüm депутатлар фракциясының иҗтимагый оешмалар белән хезмәттәшлеген аеруча югары бәяләде. Одна из самых интересных тем, которая прозвучала сегодня в собрании, это взаимодействие депутатского корпуса с общественными организациями района. Мы видим, что работа налажена, четко организована, и Совет ветеранов, и иные организации четко выстраивают свои действия, свои мероприятия. И самое главное, что общественные организации в лице депутатов видят свою поддержку и опору. Бу конкурсның икенче этабы. Ул төгәлләнгәч нәтиҗәләр ясалачак. Җиңүчеләр яңа ел алдыннан игълан ителәчәк. Римма Авзалова, Вадим Миннабаев, Müslüm телевидениесе. Районда бу көннәрдә бөртек өчен үстерелгән көнбагыш уңышын җыю бара. 8755 гектарда үстерелгән техник культура әлегә һәр гектардан уртача 15 центнер уңыш бирә. Намус агрофирмасында көнбагышның гектар биреме тагын да югары, уртача 19 центнер уңыш чыга. Урыннан Әлфинур Нугманова репортажы.
Намус агрофирмасы быел да югары табыш китерүче маржинал культуралар үстерүгә өстенлек бирде. Көнбагышны 4000 гектардан артык мәйданда чәчкәннәр иде. Аның 4 төрле сортын үстереп, урып җыю эшләренә 9 ноябрь көнне кирештеләр. 3 көн эшлибез. Убыркыны башкара 8 комбайн. Шулай ук флигель арбалары табылган John Deere тракторлары белән, то есть комбайн безнең бушата флигель арбасына. Флигель арбасы уже весовой устройство белән көйләнгән. Шул бөтен весны чыгарып, күпме вес салынган. Шуны КАМАЗга бушатып, КАМАЗлар белән бүлмә элеваторына һәм автомобиль элеваторына ташыйбыз. Басуда эшләүче 8 комбайнга 35 тонна сыйдырышлы бункерлар таккан 2 John Deere тракторы беркетелгән. Алар суктырылган көнбагышны КАМАЗ машиналарына, МТЗ тракторларына бушата. Ташу техникасы басуга кирергә тиеш түгел, чөнки җир тапталып, туфрак структурасы бозыла, киләчәк уңышка зыян килә дигән сүз. Хәзер вакытта 19 центнер гектарына күрсәтеп чыгыла. Безнең быелгы чәчү новый технологиясе буенча инде, то есть без никакой обработки почвы. Аның плановый урожайность түбәнрәк, но за счет затрат более выгодно булып чыга. Басуда эшләүчеләргә бөтен шартларда тудырылган. Һава торышы мөмкинлек биргәндә, урып җыю эшләрен 2 сменада алып баралар. Biz 2 smenal işleşimini biten ortadan. Tengo tabi. Kambayla fligel tüyleyin, fligel bir tüyleyin. Yayın sugar var. Çünkü bir problemin de bize rakmet. 5-4. Бунда эшләүчеләргә шартлар тудыру буенча читтән килгән механизаторларга, КАМАЗ шоферларына безнең үзебезнең ясалган гостиница бар, җылылык белән һәм бөтен әйбер белән тәэмин ителгән, җылылык урыннары белән. Ашау ягыннан 4 тапкыр ашату, төнге сменада булганда төнге сменага отдельно ашату алып чыгу. Агрофирмада чәчү әйләнешен саклауга аерым игътибар бирелә. Көнбагыш басуларын парга калдырып, киләсе елда уҗым культуралары чәчәргә планлаштыралар. Һава торышы мөмкинлек биргәндә, көнбагыш уңышын җыюны 15 көндә төгәлләргә уйлый намыслылар. Әлфинур Нугманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Milli проектларның тормышка ашырылуы зур эшнең башы. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин шулай дигән иде. Milli проектлар районнарның йөзен үзгәртүгә, халыкның яшәү шартларын яхшыртуга ярдәм итә. Быел хөкүмәт программаларының саны 40-ка җиткән. Milli проектлар 2024 елга кадәр дәвам итәчәк һәм финанслау суммасы елдан-ел артачак. Җирлегебездә milli проектларның ничек тормышка ашырылуы турында алдагы материалда. 2019 елда республикабызда 12 milli проект тормышка ашырыла. Мөслимдә milli проектлар кысаларында 6 юнәлештә: мәгариф, мәдәният, сәламәтлек саклау, демография, экология, имин һәм сыйфатлы юллар юнәлешендә эш башкарыла. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары, республикада milli проектларны гамәлгә ашыруда контроль группасы җитәкчесе Татьяна Ларионова Мөслимдә milli проектлар буенча эшчәнлекне уңай бәяләде. Муслимова, во-первых, очень изменилась. Вот то, что стало очень красиво, очень уютно, очень добротно, с заботой о людях, это видно сразу невооруженным глазом, это, конечно, очень радует, и я просто искренне приветствую жителей и района, и города, потому что это вот жить в таких условиях просто действительно замечательно. Демография milli проекты җирлегебез өчен зур әһәмияткә ия. Әлеге проектның мөһим юнәлешләреннән берсе пенсия алды яшендәге гражданнарга өстәмә һөнәри белем бирү. Бүгенге көндә район үзәк хастаханәсендә эшләүче 3 хезмәткәр шушы юнәлештә өстәмә белем алган. Бүген алар яңа һөнәрләре буенча нәтиҗәле эшлиләр. Татарстан Республикасында milli проектлар кысаларында эшләп килүче демография проекты миңа өстәмә һөнәр үзләштерергә ярдәм итте. Мин массажистка һөнәре алдым һәм 5 ел шушы юнәлештә эшләү мөмкинлеге бирде. Дәүләтебезгә зур рәхмәт. Демография milli проекты кысаларында районыбызга бирелгән ладылар гус машинасы да нәтиҗәле хезмәт күрсәтә. Бүген 65 яшьтән өлкән ялгыз яшәүче гражданнарны хастаханәгә, медицина тикшерү үтәргә махсус машина алып килә. Әлеге машина белән аз хәрәкәтләнүче, коляска яисә ходунки ярдәмендә генә йөрүчеләрне транспортировкалауда уңайлы. Автомобиль өлкәннәрне йөртү өчен махсус җиһазландырылган. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгәннәр өчен кирәкле аппаратлар да куелган. Исәнсептән килдек. Бик әйбәт барышлар, барысында карайлар, рәхмәт яусың. Спорт тормыш нормасы проекты да демография milli проекты кысаларында тормышка ашырыла. Мөслимебездә спорт сөючеләр өчен тагын бер мөмкинлек артачак. ГТО нормативларын тапшыру һәм аңа әзерләнү өчен мәйданчык ясалачак.
Мәдәният милли проекты кысаларында Тотбүләр авылы мәдәният йорты ремонтланды. Әлеге мәдәният йорты 1975 елда сафка баскан. Шуннан бирле бинада зур ремонт эшләре башкарылмаган. Біз бұл күнні нығытып көттік. Ең бірінші бізге ремонтны март айында төбе алыштырудан башлап кеттілер. Біз шатланып, күн сайын ремонтлаушылар белән йөрдек. Тәрәзәләрне матыртып куйдылар, ишекләрне куйдылар. Гомумән бөтен мәдәният йортыбызны гөл бакчага әйләндерделәр. Без бүгенге көнгә өчен шатбыз. Бөтен җитәкчеләргә, бөтен безнең мәдәният йортында эшкә йөрүче мәдәният хезмәткәрләренә, кемнәрнең кулы тигән бөтенсенә без бик рәхмәтле. Җирлегебездә Мәгариф милли проекты да нәтиҗәле эшләп килә. Әлеге проект кысаларында Мөслим лицейында, Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә һәм Мөслим гимназиясында технология, информатика, тормыш иминлеге нигезләре кабинетлары өр-яңадан ясала. Кабинетларга яңа җиһазлар да кайта. Гимназияда үсеш ноктасы проекты кысаларында 3 кабинет булдырылды. Алар ОБЖ, технология, информатика кабинетлары, педагогларыбыз әлеге проект бойынша курсларда булып кайттылар, үзләренең белемнәрен тагын да тулыландырдылар. Шушы комплекс ярдәмендә иң беренче чиратта инде Акбурдан башка инде язырга, сөртергә, зурайтырга һәм инде турыдан-туры интернет челтәре аша эшләргә ярдәм итә. Шушы интернет челтәреннән алган информация белән без турыдан-туры эшли алабыз, үзгәртә алабыз. Biz indi interaktiv rəvişdə internet çətərlərinə kiralabız, şulay biz anda variantlar işləyibіз. Bizə egzaminlər hazırlanığı tağın da jingirək. Həm bar mümkünlüklər də tuduruldu. Bizim onun üçün bik rəhmətli. Həm Точка роста проекты bizə tağın da үсергə mümkünlüklər verdi. Бүген республика күләмендә һәм федераль дәрәҗәдә эшләүче милли проектлар мәгариф тармагында гына түгел, мәдәният, сәламәтлек саклау, юллар төзелеше юнәлешендә дә нәтиҗәле эшли. Булар барысы да җирлекләрдә яшәүчеләрнең тормыш-көнкүрешен яхшырту, заманча уңайлыклар тудыруны максат итеп куя. Республикабыз җирлегебез кунакларында мөмкинлекләрнең һәм уңайлыкларның күп булуына, гомумән матур төбәктә яшәүебезгә соклануларын белдерәләр. Римма Авзалова, Динар Нурдинов, Мөслим телевидениесе. 10 ноябрьдә район эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Иминлек, тәртип сагында торучылар бәйрәмне нинди хезмәт уңышлары белән каршы алды? Район эчке эшләр бүлеге эшчәнлеге белән Лидия Шәймиева танышып кайтты. 10 ноябрь көнне полиция хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Халыкның тынычлыгын һәм иминлеген, җәмәгать куркынычсызлыгын саклау буенча үзләренә йөкләнгән бурычны намус белән үтәүче районыбызның эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре үз эшләренең осталары. Алар вакыт һәм юл бәйрәм көннәре белән исәпләшмичә һәр вакыт халыкның иминлеге сагында торалар. Безнең тыңсыз хезмәтнең җимеше халыкның тынычлыгы. Дөньяда иң авыр, иң җаваплы эшләрнең берсе мәгәен полиция хезмәтедер. Ул намус, бурыч, үз-үзен аяп тормау кебек мәгънәләрне үз эченә ала. Кыю, фидакар һәм гадел кешеләргә эшли ала бирде. Кадерле хезмәттәшләр һәм ветераннар, намуслы һәм фидакар хезмәтегез өчен зур рәхмәт. Ватаныбызга хезмәт итүдә алга таба да уңышлар китерсен, үзегезгә һәм якыннарыгызга ныклы сәламәтлек һәм иң изге теләкләрне җиткерәм. Әйе, тормыш алардан һәр көн тәвәккәллек, батырлык, зирәк акыл таләп итә. Кануннарны бозучылар белән көрәштә сынмас рух, үҗәтлек кебек сыйфатларга ия булганда гына үз эшеңне матур итеп башкарып буладыр ул. Үзләренең һөнәри һәм гражданлык бурычларын намуслы башкаручы һөнәр ияләре киләчәктә дә эшләрен тел-теш тидермәслек итеп алып барсыннар иде. Лилия Шәймиева, Вадим Миннебаев, Мөслим телевидениесе. Бүген төрледән төрле иҗтимагый оешмалар эшли. Алар арасында хатын-кызларны берләштерүче Ак калфак җәмгыяте аерым урын алып тора. Бөтен дөнья татар конгрессы каршындагы җәмгыятьнең район бүлекчәсе күптән түгел генә яңа составта эшли башлады. Узган атнада Ак калфаклылар беренче чарада үткәрде. Районда Ак калфак җәмгыятенең 6 кусты оешып, алар составына 3 авыл җирлеге кертелде. Җитәкчеләре итеп үз эшләренә җаваплы караучы, районның иҗтимагый тормышында актив катнашучы инициативалы хатын-кызлар сайланды. Район бүлеген Эльвира Гараева җитәкли. Ак калфак дигән сүз ул калфакның ак төсе түгел, ханымнарның, кызларның, әбиләрнең ак күңеле турында. Менә шушы ак күңелебезне biz başkalarga da yuqtırsak idi. Gailəni, tuğan tilimizni, milletimizni saklау bizning tüp buruşumuz.
Аккалфак бүтән дөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы алдына хатын-кызларның җәмгыятьтәге ролен күтәрү, аналар һәм балаларның хокукларын яклау, телебезне саклау аша татар милләтен үстерү кебек зур максатлар куелды. Әби-бабалардан килгән йолалар һәм милли гореф-гадәтләрне кайтару юнәлешендә дә эшләр тәгаенләнгән. Бездә проблемалар җитәрлек, бәлки шул проблемаларны хәл итә алырлык оешма булып үсеп китәрбез дигән өмет бар. Чөнки төрле проблемалар 21 гасыр ул ниндидер проблемалар гасыры. Һәм аларны хәл итүдә хатын-кызлар күбрәк зирәклек күрсәтәләр, хатын-кызлар күбрәк тапкырлык күрсәтәләр дип әйтәм. Чөнки безнең бу гасырда нанотехнологиялар гасыры булса да иратлар югалып кала торган гасыр. Чарада катнашучылар җәмгыятьтә хатын-кызның роле турында ачыктан-ачык сөйләште ул көнне. Әлеге темага матбугат үзәге журналистлары үткәргән сораштыруда тәкъдим ителде. Хатын-кызлар җыелган җирдә моторлык турында сөйләшми калынамы соң? Башкаладан килгән кунак Камали косметика фирмасы җитәкчесе Камиля Юнысова бит һәм тән терисен тәрбияләү буенча файдалы киңәшләр бирде. Җәмгыять башлангычы бик матур күренә, бик матур буларга шаптыра, бик нәтиҗәле эшләр дип уйлыйм. Һәм инде менә әле генә бүген хатын-кыз, бүгенге заман хатын-кызы нинди булырга тиеш дигән темага сөйләшү булды. Алга таба яхшы нәтиҗәле эшләр дип уйлыйм. Яулык бәйләү, милли бизәкләр чигү буенча үткәрелгән мастер-класслар да файдага гына булды. Психологик тренингтан соң җанланып киткән аралашу шәй табыны артында дәвам итте. Әлфинар Доңманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслимнең туган якны Ирәнү музейында әледән-әле төрле чаралар оештырыла. Бу көннәрдә музейда күргәзмә эшли. Анда райондашыбыз Илгизә Фәхранурованың кул эшләре урын алган. Күргәзмәдән безнең репортаж. Гүзәлләр тудырган гүзәллек. Илгизә Фәхранурованың кул эшләре күргәзмәсе шулай дип атала. Күргәзмәдә сәйлән, канва, алмаз мозаикасы белән чигелгән картиналар урын алган. Әни белән сеңлесе чиккән булганнар. Мин аларны күрәлмәдем, чиккәннәрен миңа әйттеләр генә. Шулардан күрәм, шуңа чигә башлаганмындыр. Просто мин ачтым, ишигә башладым. Күргәзмәне курарга Мөслим урта мәктәп укучылары да килгән иде. Кызлар чигү усуллары белән кызыксынды. Картиналарның нинди вакыт аралыгында чигелүе турында сорашты. Укучыларның кайберләре үзләренең дә чигү белән мавыгуын сөйләде. Күргәзмәләр күбрәк булса әйбәтрәк булыр иде. Без бүген алмазный вышивкалар карадык. Алар бик матур һәм бик матур күренәләр һәм минем дә шулай кул эшләре белән эшли башлыйсы килә башлады. Музейга әдәбият һәм татар теле дәрсе урынына килдек. Һәм без монда канва эшләре, алмазная вышивка крестиком эшләрен күрдек. Мин аларның эшләвен авыр икән беләм, чөнки үзем дә хәзер авыр чигүчегә. Бу бик катлаулы һәм озак эшләнә торган эш. Миңа бик ошады. Чигү усулларыннан иң авыры канва белән чигү ди Илгизә апа. Картина тудыру өчен бер атнада җитәргә мөмкин. 2-3 айда чига алам. Барысы да картина үлчәменнән һәм катлаулылыгыннан тора ди ул. Эш процессы исә рәхәтлек бирә. Бер рәсемен натюрморт на фоне природы 15 биттән тора иде. Бер биттән бер ай кирәк булды. 15 ай чиктем. Илгизә Фәхранурованың кул эшләре күргәзмәсен күрергә өлгермәгәннәр музейга килә ала. Күргәзмә әле ноябрь дәвамында эшләячәк. Римма Авзалова, Вадим Миннабаев, Мөслим телевидениесе. Ноябрьнең 2-нче пәнҗешәмбесендә бөтен дөнья сыйфат көне билгеләп үтелә. Сыйфат көнен билгеләп үтүне 1989 елда алдынгы халыкара оешмалар тәкъдим итә. Әлеге датаның актуальлеге елдан-ел ныгый бара кебек. Сан артыннан күп вакыт сыйфат арткы планга күчә. Мөслимләр товарның сыйфатына игътибар итәләрме? Сәүдә хезмәте күрсәтүчеләр моңа нинди мөнәсәбәттә? Әлеге сорауларга Лилия Шәймиева ачыклык кертә. Сер түгел, барыбызның да сыйфатсыз продукцияга юлыкканы бар. Яраклылык вакыты чыккан азык-төлек булсынмы ул, түзүк түгел көнкүреш техникасымы? Сатып алучы иң беренче чиратта үз хукукларын белеп, үзен якларга тиеш. Срогы чыккан продукция үйләренә алып кайтсалар инде, шул продукцияны алып кайткан кибеткә барып, сатучыга мөрәҗәгать итәргә тиешләр. Безнең инде мондый очраклар еш булып тора, һәм сатучылар мондый очракта инде алай берсенең дә каршы килгәне юк, алыштырып бирәләр, я акчаларын кире бирәләр. Әгәр дә инде сатучы каршы килсә, моны инде жалоба китабына язырга мөмкин.
Сыйфат көне үткәрүнең төп максаты киң җәмәгатьчелекнең игътибарын продукцияның һәм хезмәт күрсәтүнең сыйфатына җәлеп итү. Товарлар кешеләр һәм әйләнә-тирә өчен куркынычсыз булырга, кулланучыларның ихтыяҗларын һәм өметләрен тулысынча акларга тиеш. Сыйфатсыз продукцияга холодильник алганда жолоктак, кире кайтардык, Роспотребнадзор аркылы. Шул булды, башка беребез калганнар әйбәт. Юлай продукциялар әйбәт, сыйфатсыз продукция алган юк, Аллага шөкер. Әмма срокларын карап аласызмы? Срокны обязательно карыйбыз. Вакытында срок чыкканнарын алган юк инде. Мин бигрәк тә инде срокларын карап алырга тырышам, чөнки срогы чыккан товарны беркем дә аласы килмәй бит инде. Һәр вакыт товарны алганда шул срогына игътибар итәм. Шуңа күрә билдәге андый товарга туры килгәнем юк. Кайбер вакытта кибеттә шундый күренешкә тап буласың. Бәясе күрсәтелгән товарны касса янына алып килгәч, аның башка бәядә булуы ачыклана. Безнең шундый недобросовестный диявзин магазиннар бар. Аларда бәя бер төрле куелса, этикеткада кассага барып җиткәч, икенче төрле бәя белән алар сугалар безгә. Шуңа күрә үзеңнең шушындый чиракка балык булуыңны күрсәтер өчен тиз арада шушы этикетканы инде хәзер бөтенегездә кисә телефоннары белән кулланасыз, төшереп алып, яңадан чекны күрсәтеп, менә бу товар чынлап та шушындый этикеткада шушы бәя иде, ә без сез бигә шушы бәя белән суктыгыз дип үзләренең хукукларын якларга тиешләр. Бөтен дөнья сыйфат көне кысаларында кулланучылар базарында төрле хукук бузуларны кисәтү һәм кулланучылар хукукларын яклау өлкәсендә халыкка мәгълүмат бирүне арттыруга юнәлтелгән төрле чаралар оештырылды. Җирлегебез кибетләрендә үзебездә җитештерелгән продукциягә да дегустация үткәрелде. Лилия Шәймиева, Вадим Миннебаев, Мөслим телевидениесе. Дәвам итәбез. Кичә район башлыгы Мөслим лицей укучылары белән очрашты. Очрашу тормыш дәресе кысаларында үтте. Тормыш дәресендә безнең иҗат төркеме дә катнашты. Лицейда тормыш дәресләре кысаларында кызыклы очрашулар бара, анда нигездә өлкән сыйныф укучылары катнаша. Беренче очрашуга язучы Фуат Садриев чакырылган. Бу атнада район башлыгы Рамил Муллин кунакка килде. Чараның беренче сыйныф укучылары әзерләгән укучылар район башлыгына үзләрен кызыксындырган сораулар белән мөрәҗәгать итте. Рамил Муллинның балачак хыялы белән кызыксындылар, һөнәр сайлау буенча киңәш сорадылар. Лидерлык сыйфатларына, бердәм дәүләт имтиханнарына, район башлыгының киләчәккә планнарына кагылышлы сораулар яңгырады. Безнең районыбыз бик күп яңалыклар, үзгәрешләр кичерде һәм ул матурайды, яңарды һәм бу яңалыклар проектлар өчен сез идеяларны каян һәм ничек уйлап табасыз? Күмәкләшеп, уйлашып эшләгән эшнең нәтиҗәсе бар. Миңа бик күп ярдәм итте архитекторлар. Мин монда бик күп кешеләрне китердем. Безнең монда Барселона архитекторы да булды. Татарстанда булган десант 30-дан артык архитектор белән килде. Алар да килеп үз фикерләрен бирделәр. Москвадан килде архитекторлар. Монда бүген Аллага шөкер кем генә килмәде, һәрберсе үзенең фикерен бирде. Рамил Муллин укучыларга авырлыклардан курыкмаска киңәш итте. Үз алларына зур максатлар куярга чакырды. Без бүген кызыклы очрашулар циклыннан уңышлы кеше дип аталган тәрбия сәгате оештырдык. Һәм нәкъ итеп без Мөслим муниципаль район башлыгы Рамил Хәмзовичны чакырдык. Очрашу бик кызыклы үтте. Без барлык кызыксындырган сорауларга җавап алдык һәм алга таба эшләргә дә зур мотивация алдык. Бүгенге очрашу безнең укучыларыбызга бик күп мотивация берде, беренчедән, һәм икенчедән Рамил Хәмзович әйтеп китте. Авырлыклар аша, авырлыкларны үтеп, без үзебезнең тормышыбызны алга алып барабыз. Һәм авырлыклар ул безгә ниндидер бу стимул булып тора. Әлеге очрашу безгә үзебезне кызыксындырган сорауларга җавап табырга булышты. Һәрберебездә нинди дә булса үзенә кирәкле информация алгандыр дип уйлыйм. Более известныйрак кешеләр белән общаться иткәч, разностороннийрак була дип әйтим мин инде. Шушы очрашу укучыларга нинди дә булса үтәргеч бирә. Укучыларга очрашу шады, балалар чын мәгънәсендә тормыш дәресе алды. Рима Авзалова, Вадим Миннебаев, Мөслим телевидениесе. 14 яшы тулганнарга паспортны хәзер тантаналы шартларда тапшыралар. Тантанада паспортның әһәмияте турында аңлатыла, аннан балалар өчен дә күңелле. Узган атнада 13 яшь үсмер паспортлы булды. Россия Федерациясы гражданины паспортын бу көнне 13 яшь үсмер алды. Яшьләрне тәбрикләргә килүчеләр дә байтак иде. Иң элек Башкарма комитет җитәкчесенең социаль-мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бадретдинова тәбрикләде. Кешенең тормышында
истә калырдай шактый матур вакыйгалар күп. Ләкин инде менә шундый 14 яшьлек булгач, яшүсмер вакытта менә иң беренче тапкыр паспорт алу иң истә кала торган иң матур мизгелләрнең берседер. Мөслимдәге миграция пункты җитәкчесе Роза Маракина паспортның әһәмияте турында искәртте. Аның кеше тормышындагы роле турында сөйләде. Балаларына түгел, оллардан кайшаганда тәртип бозалар. Тәртип бозалар битәсен килә, административ җаваплылыкка тартып була. Чөнки паспортка альбом для рисования блокнот формасында нинди генә сүзләр язылып үтми. Кемдер яза үзенең парольләрен, кемдер пин-кодларын, яки башка иннән снилс документларын. Ул бузылган чиракта ул документ недействительный, яки гамәлдән чыккан булып чыга. Паспорт алу белән балалар хокукларын даулый башлый ди Бердәм Россия партиясының җирле бүлеге башкарма комитеты җитәкчесе. Сәвия Хәбирова балаларга бурычлар хакында да искәртте һәм партия исеменнән бүләкләр дә тапшырды. Безгә бүген 14 яшь тулгач паспорт бирделәр. Хокукларыбыз турында сөйләделәр һәм алар белән безгә әле бурычларыбыз да күбәйде. Бүген Россия гражданина булдым. Миңа бүген паспорт бирделәр һәм миңа ул бик нык горурлык. Мөслим урта мәктәбенең 8нче классында укыйм. Безнең класста күбесе паспортлы булды инде. Бүген тагын 2 кеше паспорт алдык. Бик күңелле, бик рәхәт булды. Үзебезне хәзер инде зур итеп хис итәбез. Тантана район үзешчәннәренең дәртле җырлары белән үрелеп барды. Соңыннан укучылар тормышларындагы әһәмиятле вакыйганы фотога төшерергә дә онытмады. Римма Авзалова, Динар Нурдинов, Мөслим телевидениесе. Район ветераннар советы каршында эшләүче Картай Магазалы ветераннар клубы елдан-ел активлаша бара. Ай саен нинди дә булса чара үткәреп, лаеклы ялдагы райондашларыбызның рухи тормышын баеталар, файдалы очрашуларга җыелалар. Бүген ветераннар клубы күренекле райондашыбыз РСФСРның Атказанган мәдәният хезмәткәре Халидә Уразаева Спиридонованы искә алу кичәсе үткәрде. Теманың дәвамы алдагы репортажда. Һәр кем өчен ачык булган Картай Магазалы ветераннар клубының эшчәнлеге төрлеләнә һәм кызыклырак була бара. Шуңадыр ветераннар клубына йөрүчеләр саны да артканнан арта. Һәр елда без соцзащита, пенсионный фонд хезмәткәрләрен чакырып, алар белән бик җентекләп сөйләшәбез. Елга 1-2 тапкыр больницадан килеп, бик матур иттереп чыгышлар ясый Рамил Асгарович. Картай Магазалы ветераннар клубының эшчәнлегенә тагын да яңа кешеләрдә агалсыннар иде, килсеннәр иде. Бу юлы Мөслимебез сандугашы. Бүтән хезмәт юлын мәдәниятне үстерүгә багышланган Халидә Уразаеваның тууына 80 ел тулуга багышланган иде кичә. 1958 елда район мәдәният йортына сәнгать җитәкчесе итеп җибәрелгән Халидә Уразаева 40 елга якын мәдәният өлкәсендә намуслы хезмәт куйды. Аның хезмәттәшләре, дуслары матур хатирәләр белән уртаклашты. Галия апа Фәрхетдинова Халидә Уразаева җырларына сабый чагыннан ук гашык булган. Соңрак Мөслим сандугашы белән зур сәхнәләрдә чыгыш ясарга туры килгән аңа. Сөнмәсәр клубына йөри башлагач, аның белән бер коллективта концерт куеп бирдек. Анда инде ул безгә төрле ничек басып торырга, сәхнәдә ничек карарга, үзеңне ничек тотарга, ничек җырларга, менә бөтенесен безгә бер техникум белеме биргән кебек, менә шулай итеп безне өйрәтте. Сагынабыз сине дип исемләнгән кичәдә ветераннар Халидә Уразаеваның җырларын тыңлап хозурланды. Аның турында истәлекләрен яңартты. Үзләрен мәдәният дөньясына җитәкләп алып кергән, сәхнә культурасына өйрәткән остазларына рәхмәт хисләрен җиткерүчеләр дә күп булды. Әлфинур Нагманова, Вадим Миннебаев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз.